Ağla, tatlar ağla. Ağla. Татарша икенче ел язабыз мы китапны. Безгә бик ошый. Теге елны үткән елны мәктәптә яздык. Быел монда язарга булдык. Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген 26 сентябрь, бүтән татар дөньясы татарша диктант яза. Пандемия сәбәпле кемнәрдер аны июньдә яза, онлайн язу мөмкинлеге бар. Күп кенә җирләрдә милләттәшләребез үзләренең мәдәни үзәкләрендә, мөхтәриятләрдә җыелышып берничә кеше бергәләшеп шундый вариантта да яза. Казанда исә онлайн язу мөмкинлеге дә бар, офлайн язу мөмкинлеге дә. Офлайнны быйыл менә шушында Казан федераль университетының биология һәм фундаменталь медицина институтында язалар. Әлеге бинага халык гаҗәеп күп җыелды һәм мин сезне шушы диктантның барышы белән танышырга чакырам. Әлбәттә, дулкынландыра. Инде күптән язган юк. SMS-кылар язган булабыз инде әлбәттә, ләкин һәр вакыт татар алфавитын кулланмыйбыз кызганычка каршы. Вакытын сәбәпләр табабыз. Булай юду кулландыра бишлегә язасы килә. Диктантны укып тору авырракмы язуымы? Укып тору бик җаваплы бит. Син үзеңнең билгеңне, син язучы буларак билгеңне үзең генә беләсең, үзең нәтиҗә чыгарасың. Ә инде сөйләп торганда, меңнәгән кешегә укыганда, аның һәрберсенә ярап бетергә кирәк. Кайберсе тизрәк, кайберсе юк, әкренрәк, кайберсе ишетмим, кайберсе аңламыйм ди. Бөтенләрне дә әйтеп булмый. Аның нюансларын бик күп, шуңа күрә укырга авыррак һәм җаваплырак дип уйлыйм. Әзер, диктантка әзермен, Аллаһка шөкер, һәр вакыт әзермен. Татарча язырга яратам, татарча укырга яратам. Татар теле мен өчен иң бөек тел, халкыбызның теле, Тукай теле. Без ул телдә гаиләбездә шатланып сөйләшәбез. Шунсы куандыра. Менә әлеге оештырылган майданчыкларда халкыбызның бергә оешып, үзе теләп килүләре bizni süyündürə həm bu şundan da məsələnin bu gündə bir aktual həm gərəkli ikənliyi qaldı. Yazabız. Tuplar gürültüsünə quşulub yaz kildi. Диктантны яза башладылар. Татарстан Ибрахим Газиның Сыйырчыклар әсәре буенча диктант яза. Диктантны халыкка укый Фуат абый Галимуллин. Гомумән бүген акцияга 150-ләп кеше килер дип өметләнгәннәр иде, ләкин зал шыгрым тула. 150-дән күбрәк. Текстка килгәндә диктантның тексты катлаулы дип әйтергә дә мөмкин. Сирәк кулланыла торган сүзләр бар. Алар хакында диктант башланган шук әйтеп үттеләр, кисәттеләр. Шулай да һәр кем менә күзәтеп торам, барсы да бик тырышып язалар. Баласы бары баласын сагынып күрсенә. Күрсенә? Баласын сагынып, баласы бары күрсенә. Күрсенә. Баласы бары, ягъни баласы булганы дигән. Аңладым, баласы бары. Баласы бары, баласын сагынып күрсенә. Күрсенә, бер мич тапкыр иштем, күрсенә. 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 Сөйгәне бары. Сүйгәнен сагынып яман сылый. Сүйгәне бары. Сүйгәнен сагынып яман сылый. Дөньяда яңадан зур сугыш уты кабынса, күпме ананың мәхәббәтен, балага түккән йөрәк канын әрәм итәчәк. Шуның белән текст тәмамланды. Данис Фәнисович, сез ничәнче тапкыр язасыз? Шулай ук 5-нче тапкыр. Һәм шунсы шатландыра, һәм горурлы хисләре белән язып утырдым. Менә биредә җыелган халык, алар бит мәҗбүри җыелган халык түгел.
administratif resurs kullanan, kullanıp da jiyilgan halk tügel. Olar barısı da özinin tilegi bilen, özinin vicdanı bilen kilip, mine biride, mine şu tatarşa diktantını yazalar. Demek bu bizge, tuğan tili bizge bulgan hürmetti. Hem mine şu işinin kirekligin, hem aktualligin tili. Razin Nuriş, neşinci tapkır yazasız? Bir beşinci tapkır. Neşiksin, ağır bulman mı bu yıl? Yok, bu yılgısı tağında jeñilrek. Өткен жылғысы біраз ғана қаттаулырақ еді, мұнысы бүтіндей жеңіл. Нендей кейіппен келдіңіз? Әлбетте, әйбет, жақсы кейіп білен, чүнки халқымыз қазір тілінің керектігін, туған тілінің керектігін жылдан жыл түсіне бара, сезе бара. Бұл енді бізде үміт оята келешекте. Татарча диктантына түгел, гүмен татар болып яшерге негиз болып турачак мындай әйберләр. Икенче мәртәбе яздым, бик ошады. Киләсе елга да язармын, карарбыз нинди нәтиҗәсе булачак. Менә әйбәт. Авыр булмадымы? Авыр булмады, бер-ике сүздә шок ни бераз шикләнеп утырдым. Нишегрәк дөсрәк микән? Һәм бу онытыла бит кул белән язу. Без күбрәк телефонда, күбрәк iPad'da hem sanaklarda yazabız. Şuna göre bir dolklandırgış hem kızıklı tecrübe bir şartmış şunu bir proyekt bulga. Maras Rıbkadır, siz diktantının indi Tatarçasında başkırt dilindegisinde yazgan kişiyi bir. Evet. Bu yılgısının uzun şeyleri sizin için? Bu yıldan yıl kamilleşe var. Инде менә хәзер быел битендә онлайн форматта да уза. Әйтергә кирәк, менә монда катнашучылар, үзләре килеп катнашучылар да шактый, ләкин үз өйләрендә катнашучылар, язучылар да бик күп. Мисал итеп китерә алам, минем байлам хәзерге мизгилләрдә өйдә яза, балаларым да татарча диктант язалар. Шуңа күрә елдан ел камилләшә барсын һәм диктант язучы аудиторияда елдан ел киңәя барсын дип әйтәм инде. Ул быел чынлап та шулай, бик күп төбәкләр, бик күп авыллар, районнар, шәһәрләр бу акцияга кушылдылар. Киләсе елга тагын да камилләшә барыр дип уйлыйм. Безнең тәндә, шиксез күрәт безнең жандары, хала безнең